Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, көзге көз қарашып тапшыруында. Tahir белән Зөһрә, Галиябану белән Халил, Ләйлә белән Мәҗнүн. Ни хакында сүз башлый икән бүген Зифа Нагаева дисездер. Матур ярлар, матур мәхәббәтле парлар турында нинди генә легендалар язылмаганда, халык хәтерендә нинди генә матурлыклар булып җырларда сакланмаган алар. Әйтергә кирәк, үзебезнең арада да байтак алар, күрә генә белергә кирәктер. Аңлаугызча, матур дин дә матур парларның берсе белән бүген таныштырабыз. Туган тел дулкыннарына киләнгәнсез, без башлыйбыз. Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәм. Мин аның авторы һәм алып баручысы Зифа Нагаева. Без бүген дуслар Салават шәһәрендәбез. Данлы шәһәрләребезнең берсе, Башкортстаныбызның горурлыгы булган каладан шундый матур парларның берсенә һәм сезгә хәерле сәгатьтә дип эндәшәм. Biz аларда кунакта, алар туган телдә кунакта. Шуңа күрә кунакларымны бәян итәмен. Инде дә хөрмәтнең дә иң зурысы булган гаилә башлыгы Ринат Рәшит улы һәм гүзәлләрдән гүзәл ханымнарның берсе Нәҗибә Гәрәй кызы. Кулга-кул тотынышып, яшьлектән бергә атлап, бик күп елларны ваклый-ваклый, дәү гомерне тауның түбәсенә кадәр мендергәнне алар. Пар йөрәкләр. Һәм инде алтын туйларын өр-яңа гына көннәрдә әле генә күптән түгел генә билгеләп үттеләр. Бәйрәмегез белән кайнар яна тәбрикләп үтәмен. Һәм яңа баштан мондый сорауны бирәсе килә. Тәбрикләүләр хайран күп булып явып торды дип әйттегез миңа тапшыру башында ук. Кемнәрдән алган бүләкләүләр, кемнәрдән алган хөрмәтләүләр бигрәк тә күңелләрдә быелгысы елда йолдызлы минутлар калдырды. Әйдәгез әле бер артлы тыңлап китик. Беренче инде бигрәк тә рәхмәтләребезне балаларыбызга җиткерәбез. Алар шулай тырышып безне шундый матур алтын туй үткәреп җибәрделәр инде. Аннары Салават шәһәренең администрациясында бик матур безне алып чакырып, матур итеп бүләкләр тапшырып, чәчәкләр биреп, матур итеп чәй эчерделәр. Бик матур булды инде. Аларга да бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Ринат абый нинди кичерешләр үзендә саклап тора икән бу матур көннәрдән соң? Маратым, Әлфиям, безнең бәләкәй генә ян сәребез бар бит инде Карина. Ул кәрәкмәй тип торганлык та бик не бит инде алай гомер далатып үткәргән юк. Шуннан тегеләр бит инде нык каршы тордылар. Юк, әйдәгез кешенең гомересендә бер генә була торган әйбер. Инде менә бу фикерләрне тыңлап беткәннән соң шундый бик якты сорауларның берсен бирми булмый бәхет төшенчәсе. Монда инде иң зур кунак сезнең күңелдә бәхет булган көннәрнең берсе. Шулай бит Ринат абый, Нәҗиб апа. Сезнеңчә ул нәрсә сезнең гаилә өчен бәхет? Бәхет инде ул менә балаларыбыз туган вакытларыбыз шундый зур бәхет булды инде. Башта Әлфиябез туды 5 ел аралары балаларның. Шуннан Маратыбыз туды. Шушы көннәр инде иң бәхетле көннәр инде. Әлхәмдүлилләһ, шундый акыллы, тәүфиклы балалар үстердек. Балаларыбызның менә гаиләләре дә шул хәтле бәхетлеләр, менә матур итеп балалар үстерәләр. Шул хәтле үрнәкле гаиләләр алар. Кызымның 2 баласы да алтын медаль белән мәктәпне тәмамладылар. Икесе дә. Балалар турында аңлап торасыз, бу яшьтә сорауларны биреп тә торасы юк. Ул инде сезнең арада да шулай ук. Дәү күңеллеләр.
Балалар хакында башка сорауны бирсәң дә, шунда бурып алып китәләр алар үзләре. Ләкин мин бүген балаларына сөенеп торган ике зур йөрәкнең үзләрен бер-берсенә якынайтып, күңелләрен ял иттерәсем килә. Ринат абый бәхет турында ничек уйлый икән? Бәхет минеңсә ана шул үстергән балаларыбызның исәнлекләре әлеге көндә мин әйтәм. Шуан ен сәңгеләребезнең югырышы биргәннәре килеп олатай, нәнә әйтеп килеп асылынлар, кусаклап алганнар. Ана шунда зур бәхет юктыр минеңсә. Бигрәк зур матур җаваплар. Хәзер инде шул бәхетне тудырган елларның ераграк якларына алып кайтып китәсе килә сезне яшьлеккә. Сезнең икегездә дә яшьлек нуры әле дә бер көлеп тора. Күңелләрегездә, бер-берегезгә булган мөнәсәбәтләрегездә, бер-берегезгә булган җылы карашларыгызда, кайда, кайчан, кайларда туып үсеп, нинди матур гаиләләрдә икесе дә егет кызлар булып үскәннәр дә, ничек бер-берсенә ярашкан, мәхәббәтле җаннар булып кавышып киткәннәр дип утыралар безнең телевизор караучыларыбыз. Инде берсе данлы республикабызның мактауга лаеклы яклары Мәләвез егете булса Смаковлар, легендар Смаковлар дип әйтәсе килә, исеме җисемле булган. Менә шушы тәңгәлгә тукталасы килә. Икенче безнең бик шулай республикабызда тыш өлеш, үзелешен тоткан төбәкләрнең берсе Миякә кызы Нәҗибә апа. Икегездә бик матур яклардан. Ничә балалы гаиләдә Ринат абый үскән икән? Әйдә Ринат абый, балачакка кайтып, көндә генә кайтып йөреп булмый. Күңелдә инде аны үзегез гелдә урап кына торасыздыр. Ничә балалы гаиләдә әткәй-әнкәйләр, кемнәр тәрбиясен алган егет икән Ринат абый. Без 8 бала битәбез. Әнкәй әткәй ничек хәтерлисез Әнкәй Türkiye яхшы яктан хәтерләйм инде. Бүтән бергә писән, сапкады вакытлар әткәй белән. Әнкәй үзе ул йөрмәне безнең менән, без әткәй белән һәр вакыт бергә битендә. Мин ул бала булгач, мин артдан калмай, ул калдырмады инде. Әйдә, все. Писән сабырга өйрәтеп, савыттырга өйрәтеп, шулар башланып киткәндер инде минем тормыш биография. Шулай дип уйлайм. Шулай йөреп яхшы яктан инде аларды тупраклары еңел булган. Тәрбияне матур итеп күрсәтә торгансыз, ике як туганнарга да сез. Шуңа күрә әткәй-әнкәйдән булган иң матур сыйфатлар, кешеләргә кирәкле сыйфатлар сездә бурычлар. Сез икегездә дә, мин беләм, сездә шулай бит. Шул туганнар ничә үстегез, Ринат абый? Бер туганнар. Ринат абый әйтергә кирәк, күптән түгел генә ике аллы артлы бер туганын гына якты дөньялардан югалтып, бик сагышланып кайгырып алырга туры килде. Калганнарга Ходай исәнлекләр бирсен дибез. Күңелне кәефне төшермәскә тырышабыз һәм көч бирәсез туганнарга. Ничә бала бер юл үстегез? 6 малай, 2 кыз. Әйе. Бүгенге көндә Нәҗиб апа сезнең хакта да сөйләп үтәсе килә. Әткәй исән, әнкәй инде арада. Әткәй исән, әнкәйнең үлгәненә 2 ел булып китте инде. Әнкәйне азакы юлга озаткан вакытта шул кайтып чиратлап карашай инде әнкәй белән әткәйне. Кыен булды инде, олы яшьтә булсалар да, әни бит инде, әти бит, әни барыбер иң якын кешеләр сагындыра. Тормыш сабаклары ниндиләре алынды? Икегезгә дә бу сорауны бирәм. Менә әнкәйдән нинди сабаклар алынды? Әткәйдән. Әнкәй безнең шул хәтле уңганы. Шул хәтле аның пешергән ашлары, аның пешергән икмәкләре, әнкәй ул безнең вообще икмәк пешерүче булып эшләде гомер буена пекарняда, Миякәдә. Бүгенге көнне Нәҗиб апаның тәмле иттереп икмәк пешерүләре, димәк, әнкәйдән. Әйе. Шуннан biz 7 бала үстек инде. Мин тоже менә Ринат кебек иң тәүге бала. Шуңа күрәдер инде ул безнең ничектер менә бер-береңне хөрмәт итүдән бигрәк менә бер-береңне тәрбияләшеп менә шушы бәләкәйдән ул как-то безнең уже иң зур тәүге балага бит инде бар. Күбрәк төшә. Әйе. Шуңардан килгәндер дип уйлыйм инде мин менә барысына да.
Аның бит әле бер матур вакыты да бар. Ул кадәр теге җитди итеп сөйләшмичә рәхәтләрен дә искә төшерик әле. Ул бер-береңнең киемен киеп үсү. Шулай булды. Зурракларныкы бәләкәйгә күчә барган. Әле менә кидереп кара син, хәзерге балаларга бер-берсенең киемен, шулай бит. Аннары бәләкәй ул аяк киеме генә бик түзмәгәндер инде. Аяк киеме берәр эләксә, берәр пар ул туза торган булгандыр. Калган киемнәр бит олыларныкы кала барган. Шуңа күрә теге үзеннән-үзе олы бала әткәй-әнкәйне үзен алыштырырга әзерләнә килгән. Шулай бит. Мин әлеге көнгә булса да сеңлемә менә без Нәсимә туганым тоже Салаватта яши. Нәсимә туганымны әлеге күлдереп алам. Гел әнкәй апага гел нәсин конфетның әнкәй тишнәп бер конфетны икегә бүлеп икебезгә бирә. Син апага гел генә зуррак ягын бирәсең, миңа гел бәләкәй ягын бирәсең әнкәйендә аңарга. Кызым, апаң үтәз генә синнән зуррак, мин аңа әз генә бәләкәй, менә син әз генә зуррак. Сиңа Вәсилә белән икегезгә бүлгәндә сиңа шәкенә зурракны сиңа бирмен менә әзрәк. Шулай торганы. Менә шулай итеп үстек инде, дөресен әйткәндә. Элек бит Ринат абый да бәлки хәтерләйдер теге әткәй кайтмыйчы эштән балалар ашарга утырмаган. Иң тәмле генә төптән тавыкның путларын әйләндереп алып кисеп куелган, әткәйгә куелган. Аннары гына олы балалардан бәләкәйләренә шулай бүленгән хәтердән Ринат абый ничек хәтерли? Тәмле әйберләр әйбәт теге тавык буты дигәндән кемгә, әткәйгә, ул иртән сыгып китә, без кайта. Колхоз бит инде, колхозда Султандан әйбер хәтердә калган нык. Әнкәй бахыр пешергән коймак. Уларны күп итеп пешерә, без коймак бит инде. Егет бала үзләре 10 кешегә ул кадәр менә хәтлек. Шуннан пешергәндә утырдык бит инде хәзер. Элек теге моның күп өстәлләр, урындыклар югын, нилен Аякларны бүкләп, мине бутырасың. Гез шунда тәдәрәшеп утырган бит, сәйсәбез коймаклап. Ой, күз алдына килде. Хәзер Шунда барып тәмле итеп чәй эчәсе килеп китте. Хәзер бер коймак торып калган. Әйе. Минем ашайы гелә бит инде. Түзмәнем әткә кырда утыра менә шулай итеп. Түзмәнем алдымда хәзер тегене каптым бит инде. Капканым әнкәй мине әрләп төшереп җибәрде. Ул бит әтиеңә дип калдырылган, ничә бана алам, һин бит ашаның балам, ничә бала итеп нитәң дип менә шунда, вот шул кадәр ни булып, менә шундай әти тәүгә иң беренче ни булып тора иде бит инде. Әти кеше бит инде. Бер төрле дәреслек булып хәтердән калган әйе. Әти кешегә хөрмәт зуррак булырга тиеш. Хөрмәт зуррак эшләп биреп. Ул мал табучы булган. Әйе. Әнәҗиб апа, кичкенә чаклардан хәтерләгән бер кызыклы очраклар бармы? Менә күмәкләп. Кызык. Нәсимә туганымны гел теге безнең арабыз 3 яшь. Гел бирүтә бит инде. Алып барасы килми инде, картнерге генә барып, йөгереп кенә барып кайтырга бит инде хәзер. Күлмәгеннән сәкегә бәйләп куйдым да үзем киттем картнерләргә йөгереп кенә. Барам да кайтам дип инде. Беркем күрмәдеме бу бәйләп куйган? Юк инде. Әнкәй эштә бит инде. Ансы бер булды инде. Яра әнкәй анда үзем кайтып өлгердем. Икенчесендә әйбәт кенә торган. Икенчесе менә 7 яшь миңәргә. Шул вакытта 7 яшь булган Зинфира туганым минем 56 елгы. Шул Зинфира туганымны калдырып сукырга төшүп киткәнем. Миңа ул вакытта әнкәйдән эләкте инде, конечно. Ул уянган, елаган итеп, мин сукырып ятам бит инде су буенда. Шунсы инде менә шундый вакытлар истә инде, бәлки вакыт булса да. Инде дә икегез дә шундый матур җирлектә үскәнсез дә, үсмер чаклар, буйлар җиткәнсез, килеп җиткән. Үскән гаиләдән канатланып чыгып китәргә, һөнәр алырга, мәктәпне тәмамлап, кайсыгыз кайсы якка юл алды Ринат абый син? Менә бу очрашкан вакытларга барып җитәсе килә тизрәк. Димәк, Мәләвездә белем алып мәктәптә укып беткәс мәктәпте бетте, миңа натышты дил. Киттек Салаватка. Салаватка килеп, һөнәрчелек училищесына урынлаштым ди. Таһиров ташта миндә шон күпләрне безгә киделәрне булган. Шунда 2 ел укыгыз икән. Бер иптәш бергә укыдык, бер группала, бергә җыймә такта яттыгында бергәләшеп, бер комнатала Рахим исемле, Мияк районыннан, Әнәс дигән авылдан. Шон бергә танышып, теге аша бесеп, бергә укып бергәс, хәзер
Ринат әйдә бер кыз менән таныштырам инде. Мен там кем Туктап ул? торыйк әле шул урында гына нокта куеп торыйк әле. Нәҗип апаны алып чыгып китик әле гаиләдән. Нәҗип апа бик кызыклы. Әнә теге якта хәзер тиз генә барып чәйнүкләрен, коймакларын сүндереп китсеннәр, кия башлый. Шуңа күрә кызыклы җиргә җиттек. Нәҗип апа, мәктәпне тәмамлагач, Нәҗибә, теге матур Нәҗибә, үсмер Нәҗибә кая китәргә карар кылды. Миндә шул Салават шәһәренә килеп, шул без бер училищеда, һөнәрчелек училищесында укыдык инде Ринат белән. Ул 1 ел алда укыды. Мин 1 ел соңрак укыдым. Шуннан алар шул Рәхим белән килеп йөриләр инде. Без бер якмакы бит инде, алар уже бер укып беткәннәре, без әле укыйдык. Без укып бетәсе ел инде ул как раз. Шунда танышып киттек тә инде. Рәхим таныштырды инде безне. Юк, нәрсә дигән булды менә хәзер Нәҗип апа ул хәтле әйтә алмый икән ул турыда. Барыбер да Ринат абыйдан сорыйбыз. Ринат абый шуннан әйтте дә, бер кыз белән таныштырам. Артабан. Әйтте бит инде Ринат әйдә әле таныштырам. Мен там кем ул? Шулай миякә кызытай. Юк, аңа хәтле берәр кыз бар иде мәле. Юк. Күреп кызса, юкмы? Юк инде. Авылда да юк. Авылда ла юк инде. Тәүге хисләр, Тәүге- беренче дигәндәй бер бар. Әйе, шул ун булды. Ах, нинди матурлык шуннан. Таныштырганда бит әле юк инде аның хисләр юк ниндәй таныштырган вакытта. Хәтта ул вакытта монда булдырып та карамаган ул хисләрне Юк инде. күкрәктә. Шуннан Таныштык. Шуннан күпмәгәндә беренче көннән хәят нитмәймен. юк таныштык. Нәрсә дигән булды? Менә Нәҗибә, син шуңа Таныштырды карадың инде, әйе, таныштырды шулай иттереп менә Бу Нәҗибә, син Әйе. Ринат дигән Әйе. булдылармы? Минең исемдә әйттем Бу икән. нинди Исемне күлмәктә, әйтмәде. бу нинди күлмәктә? Ой, Нинди әйдә искә төшер. Нинди кыяфәттә? Чәчләр нинди иде? сәсләр Менә хәзер искә төшерәбез. сәсләр бөтенләй генә булмый. Бүткән. Кораль по-моему. Иткән иде. Училище формасында инде. Ринат абый белән яши без гыйләдә Училище биткән. формасында инде. Училище Күлмәк хәтердә түгелме шул иде? Шу училище формасы күлмәк. Әйе. Әйе, анда ярамый бит. Бүтән төрле күлмәк Теге кигәндә тауык ярамый. фермасындагы кебек балда бер төсле шул. Әйе, Шуннан бер бис. бик кызык сөйли Ринат Инкубатор абый. балалары күп. Таныштык, шуннан. Шуннан таныштык. Йөреп алып киттек. Мин бер атна буе исемдә әйтмә йөренем. Кем икәнемне. Нишләп? Исемдә. Нишләп? Мен там булдырып охшамады. Аны белеп булмай бит. Ниндәйрәк белергә кирәк тә. Ниндәйрәк кыз бул. Кораль. Характеры ниндәй. Болай күрү белән йөрәктә нәрсәдер Ну, эләккән кебек булды. эләккән, әдрәк ниткән күп булгандыр инде. Шуннан Шуннан. яйлап уже тәрәнгәрәк төшә башланык бит инде. Ай. Озаграк йөреп. Бер атнадан соң аңладым Ринат абый, гашык булдың бит малай дип. Шулаймы? Нәҗибә апа, син ничек хәтерлисең шулай булгандыр тәүге инде. очрашуларны? Менә ул әйтмәде исемен, мин сорамадым. Исемсез җегет белән бер атна буе нишләп йөрдең соң? Исемсез егет белән берничә көннән йөрдек, мин сорамадым. Шуннан Фәрхинур исемле безнең якын кыл тоже кызкай, Рәхимнең подругасы инде. Ул белгән, ул вообще исемен аның. Рәхим видимо әйткән булган микән инде аңарга, шуннан арсын. Ринат исемле бит ул егет инде. Шуннан, ну шулай дип дуслашып киттек инде. Шуннан чыгып, шул йөреп вакытына кайтып битәргә кирәк. Чыгып йөреп кайта бездә инде шул җитәкләшеп кулга тотынышу инде. Шуннан кинога алып бара торганы инде. Бер кыш январь, февраль айларын суык көн инде. Мине мәктәптән Ринат каршы алды. Мин вообще уштан яздым вообще. Мекәгә килеп төшкән. Мекәгә килгән. Башында фуражка, өстендәлекләр москвичтиләр инде, аягында туфли, андагы суыклык, мин пима киеп, вот шунда Зифат агам, менә шул хәтлем без инде ни булганбыз инде, ничек дип әйтергә инде менә. Туманна дип әйтергә дә була инде менә. Шунда бит инде әни менә әти менә шушы егет Салаваттан кайткан, суык безгә кирип чәй эчегәл дип тә әйтергә оят булган инде менә шуны прям. Шунда ишеп йөреп, Урамда йөрде дә кайтып киттеме? Иптәше белән килгәннәр алар. Еще алар икенче шул әнәш дигән авылга килгән бит инде ул. Анда ат белән монда килгәннәр Мекәгә. Шуннан ул әле еще тагын анда тегендә әнәшкә кайтырга кирәк. Суык көн инде. Мин башта мамык шәл, өстә фуфайка, аякта пима,
Ул килә, өстендә, башында фуражка, аягында туфли, монда москвичтиләр инделектәре шундый. Фортовой егет Фортовой булып егет килеп инде, төште әйе. инде бу Менә миякәгә. шунда шайтып менә нитте инде, нык шагынмындыр инде. Кем Нык ныграк шагынмындыр инде. сагынынды икән дисәң, пима кигәнем икән, туфли кигәнем икән дисәң, миңа калса Ринат абыйдан ныграк хисләр көчлерәк ул вакытта булган Нәҗип апа. Син акрын гына әле һаман уйлана торган булгансыңдыр. Афарин дип әйтәсе килә. Аннары шундый бер матур вакыт аралыгы армия сафларына хезмәткә киткәч, Ринат абый минем ишетүемчә Нәҗип апа матур итеп көтеп ала. Шулай бит. Ул вакытларда бит кызларның армия сафларыннан үз егетләрен көтеп алу бик зур дәрәҗә була торган иде. Әйдә әле шул хакта ничек озаткан вакытлар Нәҗип апа, Ринат абый хәтерегездә. Һәм инде Хатırda бу матур вакытлар, хат алышулар. Ринат сентябрь айында китте. Сентябрьнең 3-ндә китте ул. 67 елны китте дә 69 елның июлендә әйләнеп тә кайтты ул. 2 ел әзмә тулмады да даже аның. Германиядә служит итте. Аның хатлары бүгенге көнгә хәтлем архивта ята. Мин аны менә бердә ничектә туган игертеп ыргытырга менә бүгенге көнгә хәтлем минем батырчылыгым җитми. Мин ул вакытта Салаватка кире килдем бит инде, Салаватка килдем дә пияла заводына эшкә кердем. Мин ул вакытта малолетка гынаем. Миңа 17 яшь, 18 тулмаган иде. Мин 1 сәгатькә кәмерәк эшлидерим бүтән эшләргә караганда. Шуннан техникумга укырга кирдем. Уфа индустриаль техникумы ел, безнең техник-технолог стекольного производства. Мин инде мәйтәм юк укып бетмәенчә мин тормышка чыкмыйм дип әйтеп барам инде. Шуннан соң безнең менә әнинең сеңелесе Зәйтүн апа Салаватта торалар. Зәйтүн апа әйтә: "Эй туганым, бигрәк ул сине нык ярата. Өйләнешегездә куегыз, яшь кенә булсагыз да бергәләшеп менә Ринат бит бебей булса да үзем карым дип әйтә" диенде. Шат мин Зәйтүн апа так уговорила инде. Димләштереп, синең булай да булган хисләреңне яндырып җибәреп, ялкын истәп торучы булган. Зәйтүн апаны Ринатны ярата, шул хәтлем инде. Менә шулай безне менә шулай яшь кенә әйтеп, аңа 21 яшь, миңа 20 яшь, без шулай әйтеп ике акылда киреп бетмәгән кешеләр өйләнешеп куйдык та менә әлхәмдүлилләh 50 ел яшәдек тә куйдык. И матурлык. Кул сораган көннәр ничек хәтердә. Менә ничек армиялардан кайткач, кайсы вакыт аралыгында менә минеке буласың, әйдә миңа кияүгә чык дигән индидер сүзләр яңгыраткан бер кичтә кунак буласы килә бит әлеге минутларда. Ничек булды? Хәтереңә төшәләр, Ринат абый. Әниләргә килде, бергә кайткач шуннан. Бу көн ничек хәтердә, Ринат абый? Кайтып туктаны, кадәр төштек, кирдек. Мин битендә беренче тапкыр аларды белмәйм. Шунда гына беренче тапкыр. Әниләр белән Өйләнергә карар кылганда әниләр белән беренче тапкыр. Менә нинди заманнар булган. Беренче тапкыр. Даже киргә уялып диге тәрбия битендә. Ирке тәрбия, әти әнинең тәрбияләре безнең менә ул да мин дә шундай тәрбия алган кешеләр бит. Шуңа күрә беренче тапкыр кирдем, хәзер яйлап кына битендә. Бу койда утыра инде бу дигәле Нәҗип апа койда утырып тора, калтырап чәчрәп, мин алып китәргә килделәр дип. Юк, просто әлбәттә просто әйтәгенә инде без менә. Әйтсә дә бит беләсез инде карар кылынган. Шулай. Ну. Нәрсә дип әйтә инде Ринат абый? Сәйсергә утырдык. Сәйсергә утырдылар, хәзер утырдык битендә, хәзер шуннан. Өстәл әзерләп инде. Олар киденгәннәр инде, олар кешеләр кидә битендә. Белә, ничек нәмә булган. Кызлары да әзрәк шыттырып куйганнар. Әзрәк кенә әйткәндер инде. Анда бер апала бар иде, мин шул апа дигән. Әнинең ике туган апасы инде. Улар сөйләп битендә хәзер бит икәү хәзер утырдык та инде. Шулай мәйтәм әйтеп куйдым битендәгеләргә сәйсеп биткәч кенә. Шулай без өйләнешергә инек биттеп. Кыдыгыз белән дип мин мәйтәм шулай бергә тормыш башларга интеп тегеләргә әйтеп куйдым. Эндәшмәләр берәй-бердә. Берәй-бердә әйтмәләр, сразу гына. Ярар, әйбәт булган. Дулкынланып та киткәннәрдер инде. Сразу гына, беренче балалары бит. Беренче бала бит. Ничек инде сразу гына капыл гына әйтеп, шулай булды, шулай
Ol kiste yoklanıp talep edip tanıdı. Анда йоқладық. Барып. Неде біз де йоқладық енді. Біз де. Ул күнде йоқладық. Ринат икенче күнде шул неге заводқа барды бит шул малыш Барып. молока заводы. Җавапны ныклыгына алмаган көен. Юк инде. Әле юк әле. Эндәшкән кеше булмады. Yok, yok. Өйләнешегез дигән кеше булмады. Өйләнешмәгез дигән кеше Әйе, булмады. әйтмәләр, Иртә бит беләм. әле дигән кеше дә булмады. Endeşmeliler. Ну, икенче көн Ринат киткәчтән әнкәй әйттен, балакаем укырга кирдең, күпме интегеп йөрдең, 2 ел буена укыдың, 3нче ел хәзер бәбәйгез булса, нинди кияү диенде ул, әле укып бетермәйчә, укыйм дип әйттең үзең диенде, әнкәй әрли инде шулай дип. Әйе, шул сентябрь айында бит ана шул никах укыттылар бит инде ана шунда. Шуны ноябрь айның 6-сында безнең туй булды бит инде. Biz ЗАГСка бардық. Шуннан 70-нче елны бит безнең Әлфиябыз туды. Ну, Әлфия тугачында мен 4-нче курста укыйм уже. Укып бетердем. Әлхәмдүлилләһ, Ринат үзе действительно карап елатмаенча тәрәзәдән карап тора торганнар минем кайтканны. Мин инде кайтып китсәм, карасам тәрәзәдән карап торсалар инде мәйтәм, ха. Нин кирәген бирә икән папасының дип. Нәҗиб апа килен булып төшкән минутлар ничек хәтердә синең? Ноябрь, декабрьләр айларында гына әле без Ринатларга бардык. Мин бардым инде беренче мәртәбә. Ну, алай валкап торып, мине алай ни килен төшереп нитмәделәр. Алай итеп әнкәйләр ул вакытта Анда барганчы байтак кына вакытлар үтеп өлгергән. Алар күрделәр, бардылар. Ризалык бирделәр. Ризалык бирделәр. Мин инде иң беренче тегенкән вакытта шул Ринатның әнкәсе инде әнкәй инде безнең һәр вакыт әйтә торганы. Беренче көннән минем киленем миңа әнкәй дип әйтте. Ул мине нык яратадыр. Ул мине шул хатым Кайнабеләд килен. Аралары гел җылы булдымы? Аллага шөкер. Һәр вакыт яратадыр әнкәй. Ул бер вакытында безгә кысылмады, беринде дә менә үгит нәсихәтләрен кирәкмәгән җиргә тыкмады, менә әйбәтләп кенә әйткәндә әйтә торганы. Шул матурлыктан дөнья башланып китеп 50 ел гомер ваклап ташлагансыз. Әйтергә генә ансат 50 көн түгел, 50 айда түгел. Шулай бит Нәҗиб апа Ринат абый. Белмәде ул туган Зифа, 50 ел дип әйтергә прям мин даже ышанмыйм да, ул нижели шул хатын кеше яши микән ди. Үткән гомерләргә кабат кайтсаң, авыр вакытлары да булган, заманның төрле чорларына туры килде сезнең яшәгән бергә ризык капкан, тапкан вакытларыгыз. Бүгенге көнне түгәрәк дөньяларыгыз балалар хакында да бик хурланып сөйләп үттегез. Үткәннәргә кайтсагыз 50 елдан узып яңадан бер-берегезне сайлар идегезме? Яшьлеккә кайтсагыз, Ринат абый, яңадан тормышлар кырыр вакытларда Ринатны фотосурәтләрдә елмаеп торган Ринатны китерсәләр, шул ук Нәҗибәне сайлар иде микән? Элекке яшьлек вакытлары белән әгәр дә шулай итеп усраткан булһам, аны бүтән дә түгел, аны һич шикһез кулын һорармын. Рәхмәт шундый сүзләргә. Кулымны сорарым дигәчтен исемә төште. Безнең бит туй вакытында ничә кешенең арасыннан күзен бәйләгән көйне әле 20-30 кешене үткәннән соң минем кулымны таныды да инде. Яшьләр белән бергә өлкән буын вәкилләре басып торган җирдә Нәҗиб апаның кулын табып, тоеп, әйе. Мин әйтәм, соңыннан әйтәм инде, ничек син минем не 50 ел буена шушы кулларың пешергән ризыкны ашыйм, шушы кулларың юган киемеңне киям, шушы кулларың эшләгән бүтән минем өчен эшләгән эшләр, ничек мин шушы кулларны танымыйм инде дип мине аптыратты ул Зифа. Менә монда күңелләр тулып китәрлек. Шушындай бик кызык булды ул, бүтән кешегә дә, бүтән кеше анда аптырады. Менә күзе бәйләнгән. Әле 20ләп, 30лап кешене үтеп китеп, хатын кыз арасыннан бармагым кәкре бит, менә буяк бармак кулымны тотып тордым. Белмәсен әле, танымасын дип. Барыбер таныды. Нәҗиб апа, син сайлар идең Ринат абыйны яшьлеккә кайтсаң? Сайлар инде. Инде син дә булай гына әйтәсең инде. Шулаймы? Сайлар аны ничек дип менә гомер үтте, әлхәмдүлилләһ, бер-беребезгә юл куеп, бер-беребезгә
һәр вакыт ихтирамлы булып, без кунакка барып бер вакытны бер-беребезне күреп нитеп утырмадык менә. Көнләшү булдымы арагызда? Юк, булмады. Икегез дә Бер янып торган, вакытны, чибәр, бер вакытында матур. булмады. Ринат үзенә йөри торганы анда кайда кудаларны сыйлапмы, кайда кудашаларны карапмы, ниләр. Мин бер вакытында без шундый тавыш чыгармадык. Кайсы матур вакытны кабатлар идегез яңадан? Шушы 50 елны кабат үтәсе Мин булса. кабатларым, балаларыбызның бәләкәй генә вакытын, шундый даже бәләкәй генә дүйім торактагы общежитиедагы комнатабызны шунда кирдән кайтарыйм туган Зифа. Шулдагы вакытларны мин шунда сагынып менә әлеге көнгә хәтле. Шул хәтлем бәләкәй генә комнатада без шул хәтлем матур итеп яшәдек, әлхәмдүлилләh. Балаларыбызны шунда үстердек. Әлфиягә безгә 2 комнатлы квартира биргән вакытта Әлфия безгә 11 яши, Маратка 6 яши. Менә шул вакытта хәтле безне общежитиедә яшәдек. 12 ел общежитиедә Ринат яшәдек. абый кайсы вакыт аралыгын кабатлап үтәсем килә дип уйланып тора икән. Бәлки тәүге танышып йөргән вакытлар. Ринат Башлап. абый барыбер Нәҗип апа сине ныграк яраткан икән. Шулайдыр инде. Бигрәк матур. Шуларды кабатларны мен тагын. Инде кызыклырак сорауларга да тукталасы килә. Менә гаилә булгач төрле шаклар булгандыр. Иң зур тавышны кем чыгара ит торган иде? Менә зур тавыш дигән мин хәтта күз алдына китерә алмыйм. Сезнең гаиләдә ниндидер зур гаугалар. Әмма була бит юктан гына да. Шундый вакытта. Нәрсә диләр инде теге дөнья булгач табакчал шылтырамый тормый инде туган Зифа. Ул һәрбер гаиләдә, наверное, кайсы вакытны булса шылтырап ала торгандыр инде ул. Кем туктата белә, кем чыгара белә? Иң беренче. Ана шул бер-береңә әзрәк генә юл куеп, бер-береңә Икегездә. икебез дә инде. Юл куя. Ул нык тузынганрак вакытта мин индәшмирәк торам инде, соңрак үземнекен барыбер әйтеп куям инде. Мин бит барыбер Хатын-кыз. лидеррак Әһә. өйдә барыбер. Сабырлык кемдә күбрәк? Сабырлыкта үземдә. Мин үзем сабырда була беләм. Индәшми. Ул кызуракта кайсы вакытны. Менә башланды Зифа белән Нәҗибә ханым үзләрен мактап утыралар дип. Ринат абый иштән генә уйлап утыра иде, инде рәхәтен күрегез дип утыра инде. Әмма ләкин икегездәндер дә. Әгәр дә икегездә үткәрә беләсез икән, уздырып җибәрә беләсез икән, икегездә булган шулай да гаиләдә кем баш кем муен булды инде? Ну, баш дип инде һәр вакыт без Зифа бер вакытында менә бер-беребезгә киңәшләшми, без бүгенге көнгә дә мин инде һәр вакыт без инде бер-беребезгә папасы, мамасы дип шул әлләнчә шайтып өйрәнгәнбез, шайтып сөйләшәбез. Мин ул исем белән бик әйтмибез дә ул. Әтисе, Әнисе шунда бабай, әби дип тә әйткәнебез юк. Менә кайсы бер хәзер бит инде уже 50 ел үткәннәр бит инде. Бабай, әби дип хәбәр сөйлә. Ул миңа бер вакытында әби дип әйткәне юк. Күп кешеләрдән ишеткәнем бар, урамда даже икәүләшеп китеп баралар, әрләшеп, менә һин шулай, мин булай, менә шулай, шундайрак сүзләр әйтеп бит. Безнең андай булмады, ул дөрес әйтте. Ни өчен дигәндә, мәсьәлә килеп туа икән, без аны уртага алып, әйдәл булай итеп караек, әйдәл булай итеп караек. Ул үзенең кәңәшен бирә, мин үземнең кәңәшен бирәм. Шулай итеп, бездә һин баш, һин буен, һин хатын-кыз, һин ират, шулай эшләргә тиеш, булай эшләргә. Анда күп булманы. Әйтергә кирәк, алда әйтә торган сорауларда да шундый матур итеп әйтә барасыз. Үгез бакча инде ул сезнең хобби дип әйтәбез. Шөгыль, яратып, шунда тир түгеп ничә еллар буена сез ул карбазларыгыз туп-тулы. Сез үзегез тәмле итеп әзерләгән кышкылыкка, банкаларга җыештырылган, япкан банкалар дип әйтәбез бит инде. Бүтән гамәлдә бүтән эшне уртак итеп эшләгәнегезне хәтта мин дә беләмен. Инде менә шулай да бер четерекле сорауны бирәсе килә. Акча кемнең кулында була икән һәрвакыт? Менә кибеткә барырга җыенганда, әнә тегендә генә түгел, бир әле дип сорау бар бит, әзрәк бир әле. 1000 бир әле. Эш хакын алып кайта торганы, куя торганы, үзенә күпме кирәк, шуны ала торганы, без яшереп, акча минаның, менә Зифа без 50 ел тордык, минаның бер вакытны да кесәсен карамадым. Бер менә ант итеп әйтәм, гомерендә минаның кесәсенә кермәдем, карамадым да. Гомерендә белмәдем кесәсе аның ничек. Менә кесәсенә яшерә, тегеләй әйтә, булай әйтә дип тора торган. Кызык була торган инде нитсәң, менә минаның безнең менә әлеге көнгә хәтле пенсиясын ала. Мамасы менә 10 мен дә алып кайтып куйдым, шул җитеп торам пока. Бик матур аралыкны беләм, сезнең бик матур мөнәсәбәтләрне беләм балаларга катнашкан кешеләргә. Мин хайран үзем булган бер тамашаны беләм, хәтта
бер гаиләдә азрак нигез таркалып китеп, икенче гаилә төзекләнгән вакытта аерылып киткән килен яңалардан гаилә корып киткәндә, яңалардан тормышка чыгып киткәндә сездән фатиха сорарга килгәнен мин бу хакта үрнәк итеп күрсәтәсем килә. Сезнең гаиләне күз яшьләре тыелгысыз булып сезгә килеп, сезгә һәр вакытта киңәш белән моңа кадәр да килеп йөреп, тормышка чыкканда да сездән фатиха алып киткән килен белән бүгенге көндә дә мөнәсәбәтегез яхшы. Һәм аның урынына килгән киленгә дә бер гамәлдә бер сүз тидермичә, ул килен белән дә шундый яхшы мөнәсәбәтләрдә ничек шушы уртаклыкны саклап була? Ничек? Аның бит барыбер берсе булмаса икенчесе хәтере кала, икенчесе булмаса берсе ераклаша. Булмый диләр менә теге якта утырган телевизор караучылар. Бу ничек була? Ничек моны булдырып була? Безнең менә ул инде Зифа туган мин ул эшләгән вакытларда үтәле ул вакытлар. Шуннан ул вакытта инде мине кеше әрли торганнары киселгән икмәк кирегә бишми инде нигә кирәк инде ул сиңа ул аерылып киткән киренең тегеләй булай дип тә әйткәннәр булды. Шулай булса да менә бүгенге көнгә хәтле менә безне мама, папа дип йөрү беренче килнебез. Ул действительно безгә килде иң беренче тормышка чыккан вакытында безгә фатиха сорарга бездән. Без инде гомер буена яшь кенә кийгәнгә бер үзең яшәмәссең, хәзер кызың үсә дә китә. Чык тормышка дигәндә әтисе инде бигрәк тә инде ул миннән дә күбрәк ул әйтте инде. Шулай итеп яшәп ятабыз. Әле бу безнең менә икенче киленебездә безнең өчен шул хәтлем әйбәт ул. Ул безне килсәк, барсак инде Уфага, ул шул хәтлем матур итеп әзерли, тәмле итеп пешерә бөтен әйберне. Оныкларыбыз күмәк бит инде. Шулай да безне шул хәтлем якын күреп, безне кунак итеп, безгә бер вакытында менә алар уже 23 ел бергә торалар. 23 елда ике сүздә әйткәне юк безгә алама итеп. Бу инде Ринат абыйга да мөрәҗәгать итеп бу сорауны тагында озайтып җавабын аласым килә. Бу ныклап үзегез тәрбия биргән улыгызга таянудыр. Кызлар киленнәр ничек кенә начар яклары сыйфатларда булырга мөмкин. Кеше балалары бит яхшы яклары да күп булса да, икесен дә тигез күреп, бер нинди начарлыкка бурып җибәрмичә, сез икегездән алган яхшы тәрбия балада булып уртаклык сакланган. Шулаймы, Ринат абый, килешәсеңме? Килешәм. Әйе. Инде дә уңганлыкларыгыз турында сөйлибез. Берегез менә кроссвордта шишеп куям мин теге эшне дә бу эшне йорт эшләре Ринат абый йөгереп тора, кибетләргә дә ул бара. Шул арада нинди генә кул эшләре белән мәшгуль түгелсең, Нәҗип апа, шәлләр бәйлисең, бәйләмәгән әйберләрең юк, сәйләннәр тезәсең. Хәтта мин куркмыйча әйтә алам, минем инде иҗатыма гашык җаннарның берсе булып Салават шәһәренә концертта барганда бөтен артистларның ушын алып сәйлән тезгән каеннарда Ринат абый ясаган сыерчык кыялары минем йортымда язлар гына сайрый торган сыерчыклар хәзер ел әйләнәсенә сайрап утыра. Килгән кунаклар, ай, бу кемнең кул эше диләр. Нәҗип апа, менә булар бу ничек өлгәшәсең? Илгелектән үзеңә салынган уйткысы булганмы? Шушы бәләкәйдән шушы кул эшенә безнең әнкәй уңган була торган бөтен эшне эшләргә инде. Кайда нәрсә күрә, хәзер генә утырыр, хәзер генә шуны өйрәнер. Шу әнкәйнән калган бер нидер инде ул бит инде недостаток берләп караганда. Менә кирәк тормый инде ул менә шушы сәйлән белән күз бетереп утырган. Ну, юк инде бер җыярга кирәк. Шушыны әлеге көнгә хәтле җыям әле мин аны. Шуннан телевидениедә да күрсәттеләр бит минем сәйлән җыйганын килеп төшереп. Ул бит әле Ринат абыйның ваккына итеп сыерчык ясын, иренмичә шуларга ясап утыру. Ул бит инде Чиләгенә капкашы. Моторрак па инде ул. Ул бит инде мин аны шул хәтле матур итеп сорый беләм бит. Папа, шуны эшләп кенә куй инде дисәң, ничәсен инде ул эшли инде. Менә шул җирдә генә сорыйм әле. Бер-берегезне мөрәҗәгать иткәндә иң җылы сүзләр. Ринат абый бик матур итеп баштарак тапшыруның әйтеп китте. Иртән торасың, бер-берегезнең күзләренә карыйсың, исән микәнен, бер-берегезнең исән икәненә карап сөенәсең. Нинди җылы сүзләр бер-берегезгә әйтергә өйрәнгәнсез сез. Әтисе, әнисе, үзегезчә әйтсәк, папасы, мамасыннан өстен тагын ниләр? Ринат абый бу кылакларны бит иркәләп кенә торырга кирәк. Бу кадәр итеп китапта язылган күкне әйтеп
әйткәнем юк. Мин аны әйтә алмайм алай торып. Китапсыз гына әйтсәк, Ни өчен дигәндә бөтә минең булган әйтер сүзләрем әйткән, может, яшь вакытта әйткән, һаман теге ифта битендә бөтәһе лә йөрәктә. Шуңа күрә мин без өйрәнгәнбез инде хәзер. Әниһе, әтиһе. Шулай дип кенә Иң җылы бер. сүз. Мин аның күз карашынан аңлап торам инде минең әйтә торган җылы сүзләрен. Ул миңа матур итеп кенә караса, мин Беҙҙең- беләм инде что ул миңа. Безнең кай вакыт кай вакыт түгел, дөрес түгел. Күп вакыт икебезнең уйлар бер килә. Мәсәлән, берәр Үзебезне караш, берәр аптырайбыз. эшләргә карар кылгандамы? Менә бу эштә былай итһәк, нисегрәк булар. Мин ул эштә тоже уйлайым, шулай именно ул уйлаган. Шуннан бер-берегә әйтәбез бит инде. Ул әйтә, мин дә бит уйлап торам шулай итеп, дип менә күп вакыт безнең шулай туры килә. Озак гомер бер-берегездән башка тора алганыгыз бармы? Менә соңгы елларда бигрәк әйтәләр бит, бик озак бергә матур итеп гомер иткәннәр, бер-берсеннән калып балаларына да аерым барып озак тора алмый диләр. Сездә ничек бу хәл? Юк инде, Юк. мин Уфага больницага ятканда да прям 2 атна Ринат абыйың хыялый була язды. Көндә ничә мәртәбә шалтыратып. Качан кайтасың инде? Әле хәзер монда бер үзем нишлим инде? Самый бакчада җиләк пешкән вакыт. Ул миннән башка вообще тора алмый. Мин вообще-то как-то аңардан башка турып караганым юк инде бик ул хәтлем. Кирәк дигәненә әзрәк шак кына әле торып була, булай күңел белән торып булмый инде җавап шулай бит. Шулайдыр инде. Юк, мин ул миннән белән миннән башка ул вообще тора алмый. Нинди тәмле итеп әзерләгән ризыкларын ярата икән Нәҗип апаның бик куллары алтын бит. Ринат абый, кайсы ризыгы бигрәк тә тәмле тоела? Тәмле инде барысы да, әмма күңелгә бик якын. Сине бөтенләй менә булай иретә һәм сындыра торганы. Иң беренче куймак. Әһә. Шуннан вак биләштеләр бит инде. Әйе. Теге мәрәңге белән ит белән. Шуннан русча әйткәндә чебурек. Или любой теге бөтә ниләр пирожки бит теге нителгән бөтен начинка белән нәмәкәй баранда нәмәкәй ала. Кәбестә белән дә ни белән. Камырашларын яратасыз. Мин әйе. Бер-берегез сыйлап Пешергән ашагыз. ашларын әйтеп тә тормайм. Әйе. Ринат абыйның бу кадәр гомер эчендә ниндидер гадәтләренә таянасыңдыр бит Нәҗип апа. Тапшыру ахырына табан йөгерә җил тизлегендә. Беренчедән, икенчедән тапшырубызны карап утырганнар әйтсеннәр, парлы итеп, матур итеп гомер үтәр өчен бер-береңә таянып яшәргә кирәк дигән төшенчәләр бар. Чын-чынында да нинди гадәтләре Нәҗип апаның күркәм, таяндым шушы беренчедән, икенчедән шушы гадәтләренә дип Ринат абый үзе ничек уйлый икән бер-берегезгә тыңлыйк әле. Ул идән юр, даже менә минем аркам билем авыртып нитсә, ул идән юып алырга да бүгенге көнгә хәтлем 72 яшькә, 72нче яшькә китеп бара. Ул бүгенге көнгә хәтлем идән юып алырга да бер дә күп сорамый. Хәзер генә нитә ярамамыз аркаңа авырта бит, билең авырта бит, үзем тизенә сөртеп алыйм әле дип. Хәзер генә ул идәндә сөртеп алыргамы? Ринат абый нинди гадәтләренә Нәҗип апаның таянып гомер үтте икән. Уйлап эш итә белүе. Шул ягына кыйбат. Ошай миңа шуны таянам һәр вакыт. Әле берәр нәмә эшләргә булса, аннан һорайм. Мен менә шуны ничек эшләй бит. Булаймы тегеләйме? Мен берәй ни бирәле миңа. Шуны икеләшеп бер фикергә киләбез. Урта фикер табабыз. Шул яклар охшай. Анан кухняга сыгып китә, иртән кис сыганан кире шул ягы охшай. Шул 50 ел гомер үтүгә минеңа рәхмәтемдән башка бүтән бер әйберем дә әйтә алмыйм. Зур рәхмәт ул булган өчен, язмышым өчен. Миңа килеп бергәләшеп тормыш алып барган өчен. Зур итеп рәхмәт минеңа. Ул рәхмәтемне әйтәм. Һәм Нәҗип апа да Ринат абыйга бүген шушы олуг бәйрәм тантана уңаеннан нинди теләкләрдә кала икән. Аны нинди матур сүзләр яңгыратты. Мин аңа иң барышта тазалык телим. Сәламәт булсын. Әле бездән дә бигрәк менә оныкларыбызны шатландырып яшәсен, әле безнең бәләкәй оныкларыбыз бар, олатай дип үлеп торган. Аларның әле туйларында Алла бирсә, бимәсәк тә карап утырырлык булсак та
шул көнгә барып җитәлсәге, бутырга ясын. Шуннан исәнлек саулык телим инде, бергә булыйк. Әле картаярга вакыт та юк әле, ул безнең эш күптә инде. Йөрәк ничә яшь дип үзе турында бәян итә. Зифан Агаева кебек инде, йөрәк 17-дә, күңел 17-дә, йөрәк 18-дә, шулай әлеге көнгә мин әле үземне бер дә 70-тән үттем дип уйламыйм да даже. Икегездә дә шундый хис итүчән йөрәк. Әйе. Юк, әле бер картаярга вакыт юк. Вакыт юк. Минем эшем шул хәтлем күп. Әле эшләмәгән эшләрем, әле планда язылып куелган. Алга куйган иң зур максатлар, ниятләр, чорнап куйган, шуны да булдыра алсак, шуны да күрәсәк, үкенечсез була барачак безнең гомерләр дип әйтә торганы бармы, Ринат абый? Әйткән, үзе-үземә куйган ниятләр күп конечно. Аны бөтәһен дә ашырып бөтеп булыр микән, юк микән? Менә быелгы ел һуңгы айлары елның бик минем өчен авыр булды конечно. Икене кеш китте битен бер. Шуларны да уйлап, анан икенче яктан туры уйлап караган. Күп малга тагына биргән тагын дип. Шул минем үземнең максат дип куйган уйларым тормышка ашырмы, юкмы дип даже уйлап та куйган. Һуңгы вакытларда уйланып та йөргән вакытым бар минем. Шулай, былай максатты аерым гына әйтеп тәгаенләп әйтә алмыйм. Ике онығыбызның күйеугә бирдек. Бәбиләр көтәсегез бар? Бәбиләр көтәселәрбез бар әле аларны. Менә нинди максатлар? Аларга мамык носкилар бәйләп кем бирә? Мамык носкилар бәйләсе бар бит әле. Теге. Инде дә матур тапшыру. Бүләсе дә килми. Тын да алмыйча таңнар атканча сөйләшеп утырырга мөмкинчелек бар. Чөнки әллә күпме әйтелеп ачылып бетелмәгән серләр яши күңелләрегездә, һәр икегезнең дә. Тапшыруга катнашырга ризалык биргән өчен рәхмәт әйтәм. Ринат абый, Нәҗибә апа, Ринат абый. Шигъри юллар белән мөрәҗәгать итәсе килә бу матур парга. Алтыннардан алтын туйлар җиткән. Кызыллардан кызыл календар. Җирдә мондый матур парлар бар да. Язмыш кушкан асыл ярлар бар да. Мондый күркәм нинди бәйрәм бар. Меңнәр арасыннан сезне парлап кавыштырган бит Ходай. Гомер түрләрендә берегез кояш, берегез балкып янып торган ай. Ут су бергә кичеп, бер җан булып үтеп тормышларны бүгенгегә килеп җиткәнсез. Алтын туйларыгыз белән сезне кайнар тәбриклим, Нәҗибә апа, Ринат абый, һәм әйтеп калдырасы сүзләр шул гына. Бүгенгедәй матур калыгыз, алтын туйлардан соң киләчәккә җитәкләшеп, тирән картлыккача бергә барыгыз. Тырышырбыз. Рәхмәт. Мондый тапшыруны караганнан соң телевизор караучыларыбыз арасында аз гына булса да парлар бер-берсенә җылырак мөнәсәбәттә була алыр. Җылырак сүзләр әйтүне күбәйтеп яшәргә омтылыр диясе килә. Шундый ышанычлар тудырасы килә. Сезне караган, әйткән фикерләрегезне тыңлаган яшьләргә мәхәббәттә матур, шундый үрнәктә булган гомерләрне үтеп, алтын туйларгача җитәргә Ходай насыйп итсен диясе килә. Амин дип әйтәсез. Я хуш булып торыйк, ялгыз булмагыз, парлы булыгыз. Парлы булгансыз икән, бер-берегезне саклагыз. Яшьлектә булган, мәхәббәттә булган карашны, өметләрне аклагыз. Күзгә күз карашып тапшыру ахырына якынлашты. Киләсе күрешүләргә кадәр.